туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән, аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән сине, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым мине. Һәм 4нче куплетны, И туган тел, синдә булган, иң элек кылгандыгым, ярлыклы дип үзем һәм әткәм әнкәмне Хода. Ниһаять, саумысыз, хөрмәтле тамашачылар, барыгызны да бәйрәм белән Тукайыбызның 140 еллыгы туган тел шигърият бәйрәме һәм инде җиңүчеләрне тиздән беләчәкбез, чөнки безнең инде рәсми рәвештә ул шара башланачак. Шараларга килгәндә бүген безнең бөтен театр Тукай белән кайный, чөнки без Тукайның иҗатына һәр вакыт әйләнеп кайтабыз. Әкияте булсынмы, шигъри формада без һәр вакыт Тукайны сөйлибезме, фильмда спектакльләр дисезме. Әйдәгез менә Тукайга багышланган шаралар кайсы залда нәрсәләр була бүген? Шәрик залында безнең медиа опера булачак. Ул аның исеме Шүрәле дип атала. Әле без үзебезнең режиссерларыбызны да бүген кунакка Райфаланда менә чакырдык. шундый матур була. Мин нәкъ менә шушы костюмнан булачакмын. Әйе. Спектакльнең матур икәне шунда күренеп тора. Шушы ул медиа опера 26-сы һәм 27-се күрсәтеләчәк. Шулай ук зур залда безнең Шүрәле фильмы булачак. Аның режиссеры Алина Насыйбуллина. Зур залда буламы ул? Зур залда була. Шулаймы? Әйе. Универсаль залда безнең Казанга Тукай кайткан. Пишән базар Илгиз Зәйнев куйган әйбер кайда уйнала? Кәҗә сарык Пишән базарында. Ул ялгышмасам шулай ук зур залда булачак. Менә бит бер залда нинди ике зур масштаблы вакыйга һәм бүләкләрне тапшыруда шул залда булачак. Бөтен дөнья шушы бәйрәм рухында эшли. Безнең театрда гына түгел, республика күләм дәрәҗәсендә төрле шәһәрләрдә, бөтен һәрбер театрларда бу бәйрәмгә игътибар итә. Инде иртәнге 9-дан һәйкәлгә чәчәкләр кую булды. Хәзер шигърият бәйрәме булачак Тукай һәйкәле янында. Анда шигырь укулар шаралары. Безнең театрда бик күп шаралар, шуңа күрә бөтен шараларга да өлгерегез, килегез, катнашыгыз һәм без ниһаять башлыйбыз. Әйе бит әле. Камал. FM Фикер мәйданы. Кунакларыбыз бүген күп, шактый саллыгына һәм тапшырыбыз эчтәлекле килеп чыгар дип уйлыйм. Беренчесе булса инде ул София белән Вячеслав. Безнең режиссерлары. Икенче. Сездә бүген премьера бит. Әйе, менә шуңа хәзер үк киенеп, көне буе йөрим шушы кием белән. Әзерләнеп йөрим. Сезгә ни җан ни каурый, яме, ни Шайтанга астагфирулла. Икенче кунагыбыз инде безнең Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты. Тукай премия лауреаты. безнең яраткан артистыбыз Әхмәтҗанов Илдус Хәниф улы. Монсы булды, тагын без гадәттәгечә туган Туган көннәрен көннәр барлыйк. белән әйе. Сез беләсезме, 26 апрельдә тагын кем туган? Безнең артистыбыз Фәнис абый Сафин. Фәнис абый Мин аны белдем. Шулаймы? Шулай. Туган көнегез белән сезнең өчен күңелдән. Бүтән бу арада тугучылар юкмы? Туган көннәр үткәр? Юк. Юк. Ахрысы юк. Искәндәр Хәйруллин малай да 26 апрель туган. Менә шунда Искәндәрне беренче тапкыр әти булганы белән котлап була бу очракта. Барлык туган көннәрне бүген бәйрәм итүчеләрне котлыйбыз. Ярар, димәк, бәйрәм рухында бар күңеллелек бөтен дөнья. Мин дә җырлый башладым. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу мин беләм бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Нәрсәдән бу мин беләм бәйрәм бүген. Кунакларыбызны кабул итәргә әзер, сез бездән аерылмагыз һәм барыгызны да бәйрәм белән. София Бәйрәмова һәм Вячеслав Сысоев. Камал FM. Hoppa! Исәнмесез, София һәм Вячеслав. Шулай бит, сез инде пар. София, киттең Вячеславка әйме дип әйттең. София бар әле, алда гомер бар әле. Бар гомер бар. Вячеслав белән бар әле. Я хәзер аңладыңмы? Син өйрәтәсеңме моны татарчага? Мин аңа җырладым инде бу җырны. Юмор кешеләре. Бу яхшы димәк, тапшыру форматын аңлатып китәбез. Бу Камал FM дип атала.
Бүген безнең Татарстаныбызда зур бәйрәм икән, сез инде беләсез, чөнки беренчедән ул сезнең премьера көне, Алла бирсә. Дәүләт дәрәҗәсендә безнең Тукай премияләрен тапшырачаклар менә тиздән. Көтәбез. Күп калмады, безнекеләргә дә булсын. Һәм Про премию, да? шигърият бәйрәме, үзебезнең тел бәйрәме дип атала бүген көн. Бу инде бик күп еллар үткәрелеп килә торган зур шара. Беренче кунакларыбыз сез, чөнки сез дә шушы Тукайыбызга, безнең бөек Тукайыбызга бәйләнгәнсез. Белүемчә, син София Казан кызы, театраль училищеда укыгансың, артист булып эшләгәнсең, аннан соң Мәскәүдә инде режиссерлыкка белем алгач, бүген көндә сез тормыш иптәшегез Вячеслав белән һәм 2 яшьтә 4 айлык кызыгыз белән спектакльләр куеп йөрисез. Вячеслав Алтай җегете, хөрмәтле тамашачылар, ул да шулай артистка укыган, үзенең туган ягында, аннан соң Мәскәү шәһәрендә. Сез бер курста укыдыгыз? Мәскәүдә, бер курста. Мәскәүдә бер курс, хәтта бер группада. Бер группада, бер курс, Субханалла. Без театрда икәү уйнадык. Уйнадык. Красноярскда, Шуннан ук башланды менә. Анда пандемия менә без ан белән уйнадык. Пандемия дуслаштырды сине. Анда инде теге режиссерский работалар ясадык үзебез. 4 стеналарда утырганда менә бик күп музыка яздык. Слава композитор тоже. Он этим занимается, да. Взяли тексты Шекспира и вот То есть, так. гафу итегез, димәк, сез артистка, режиссерга укып, композитор булмыйча көйләр язасыз. Димәк, сезнең музыкаль белем юк бит? Юк. Музыкального образования. У меня есть музыкальная школа. Ну, вот это как минимум Югары база. дәрәҗәдәге Юк, музыка, консерваториядер, училище андый. Юк. Менә сиңа тагын бер. Имәндә икән шикләү кирәктер. Мне Очень всегда тесно. хотелось сочетать музыку и театр. Я очень люблю музыку и очень люблю театр. И я всегда искал путь их соединения. И когда я узнал про оперу в каком-то современном контексте, я понял, что вот это именно то, чем хочешь заниматься, уже чуть позже. А то, что мы делали тогда с Софией в Красноярске, это вот такие эксперименты на поприще соединения музыкального и театрального. Только вот абсолютно в таком движении по наитию. Сүз башы иде бит Шүрәле. Сегодня у нас премьера, будем без премьера Шүрәле операсы. Һәм шундай сорау, как появилась идея создания вот такого такой медиа-оперы, как сейчас у нас представлена эта опера? Как вообще вы пришли к этому? Даже шебуршение внутри вот это вот, оно пришло, когда я лично начала для себя открывать мир режиссуры. Когда я начала делать режиссерские работы, я почему-то соединилась максимально с собой. И вот то, что приходит в вдохновение, как бы, да, даже какие-то, наверное, больше через образы, через смыслы, это меня отправляло в мое детство. А я родилась в Казани, но до 5 лет жила в Атнинском районе. Разговаривала только на татарском языке. Татарчагда сөйләштем аннары инде шулай тормыш. Хәзер әтнәдә карыйлар сине? Бөтен дөнья карый. Кайсы авыл? Әтнә. Әтнәнең үзеннән авылында. Әтнә районы, Әтнә. Мин София Илфар кызы. Менә бит, субханалла. Илфар абый сәлам. Димәк, бер караганда Тукайның якташы да бит әле. Чөнки Тукай да шул якларда туган бит. Ну, шулай инде. Шүрәлегә ничек килеп җиттек? Нәкъ менә Шүрәлегә. Почему Шүрәле? Нәкъ менә Шүрәле бит. Әсәрләр бик күп бит Тукайның. Су анасы бар. Мин уйлыйм, Шүрәле все-таки Шуны он... беләсеңме? Юк. Мен ничектер, минем су анасы не. Форматур итеп киенеп килгән. Су анасы кебек. Алтын тарапына җитми. Но, наверное, Шүрәле, он как-то все-таки такой у него есть отпечаток. Суанасы только здесь в большей степени, а Шүрәле как-то знают как-то много где. Шүрәле отобразился во многих культурах также. И откуда мы, благодаря кому мы остались с этим мифом? Благодаря Тукаю. Если бы Тукай не написал, может быть, он бы и растерялся. Шүрәле образы юкка чыгар яе. Димәк, иң башта Шүрәле үзе образ персонаж җәлеп итте инде. Не образ, не персонаж, не в смысле, как его описывают, а именно то, что есть некоторый миф, и то, что есть очень такая ярко выраженная сюжетная линия. И, в общем-то, дальше этой сюжетной линии как-то это не раскрывалось. В школе, если спросишь, ну расскажи мне о Шүрәле, что там, все знают сюжетную линию. А про что этот сам момент защемления? Бер авылдан бер егет, ялгыз бер ат җигеп, битте китте. Шул текст дәрәҗәсендә генә. Шуңа күрә сез битараф калмас текст дәрәҗәсендә генә түгел, бүтән яктан да ашырга теләгәнсез бу әсәрне килеп чыга инде. И тут на помощь Тукай. Тукай же написал. И вот, и мы читаем первую часть поэмы, вторую и дальше. Он это написал, там это есть,
То есть он поднимает там тему в первой части поэмы, и там и открываются самые важные вопросы. Как он связывает вот это с этим мифом? Что с нами стало? Или не божьи мы рабы? Мына сен ама. Тағын бір сұрау туды. Сіз рахаттанып беріңіз. Біз қосылшамыз Har интектіріңіз рахаттанып көріңіздер. Алар сізді көп интектіргендер. Керектер беріңіз. Үйде. Шындай сұрау. Фәрхат Бахтияри. Иә. Ничек нәк менә аның белән эшләргә сез сайладыгыз. Ничек Бу менә сез аңа композитор мөрәҗәгать иттегез? Композитор. Ул менә безнең операның көйләрен язды. Һәрбер безнең партияларын музыка бик катлаулы дияр идем. Аңа мөрәҗәгать итү теләге ничек туды? Мы сразу искали композитора про Фархата, да, Да, как мы его ясно. нашли. Тот человек, который бы был в теме именно от рождения, он бы это понимал, в нем это бы жило, но при этом был бы открыт к музыке более широкого формата, то есть, но при этом человек, не изменивший своим корням и который исследует это только через музыку. Мы начали искать, поскольку мы с электротеатром тесно сотрудничали, там учились, мы сразу же обратились к своим ребятам, они присылали варианты, но там мы не нашли то, что искали. И Инде, журнал есть Инде. Карасагыс рахмат сизге, Бигзур. Очень хорошая статья вышла. Там, по-моему, 20 композиторов было в казанских. Арасында Фәрхат. Фархат на топ. Индеге, кстати, чек жіберге керек реклама үшін ақша көшірсіз. И біздің вот нашим зрителям, біздің тамашашыларға да сөйлеп кетсеңдер, у нас в привычном осмыслении Шурале это Шурале он плохой, а Егет он хороший. Здесь же у нас чуть-чуть в этой опере концепция другая. Хотелось бы, чтобы вы это тоже зрителям рассказали. Зрительләр килгәч үзләре күрерләр Ну, инде. әзгенәни күрсәт сөйләсеннәр. Спойлер кичкенә. Спойлер. Қызықтыру үшін. Шуңа шақырдық бит инде. Курлай музейда булсагыз, анда кемдер даже, я не помню имя художника, нарисовал Шурале и Тукайлар в обнимку так стоят. А на рынде к стенду подходишь, анда Шурале деген псевдоним алды Тукай одно время. И в какой-то момент даже он и сам как бы вроде бы перестал понимать, он Шурале, не Шурале, что это такое. Поэтому Только тут минусом Шурале. говорить о Шурале хороший или плохой, как мы можем. То есть есть некоторые опции, Алай ғана некоторые бөліп болмай миссии. біткен ол, мына яқшы, Е, нашар, әрбір кісіде яқшысы да бар, нашары да бар. міне, вот Мына мен точно, сенен точно. күліп түрттіріп отырам, мына бойым нашар жағын болып шығайын. Көп кіші келіп айтам, бейлемен шула ділген, бейленесің бе, ярайын әйта бетені сұрап Аның түрттіру сиңа яхшылыкка алып барган, білмейлер ул яхшы Әйе, ягы мына ул булу. яқшы яғы. Ул үстінде көбірек істесін жүрек. Текст мында тулысынша, әрбір поэма тулысынша күйге салынған ма? Шулай. Полностью взяли, ничего не вырезали. Тулысынча баштан ахырына кадәр. Әйе. Біздің шулай хореография была мында. Әйе, безнең хореограф Владислав Мирошниченко Әйе. дигән бик Нинди тандем, София. Вячеслав, Владислав. һәм Фәрхәт тә бар әле анда. Данияр да бар. Фәрхәт бар. Данияр, оркестр Оркестр біздің яздырылғанына түгел. Түгел. Yok. Әйдәгіз мына тамашашыларға нәрсе бит, давайте озвучим бытовой райдер. Что там будет вообще? Оркестр, да, хореография. Вот я потому что ничего не знаю. Я вижу по вашим глазам то, что вы тоже очень что-то хотите сказать. Если об бытовом райдере, там будет и оркестр. Это же опера. Не все оперы пойдут под оркестр, но вот это с оркестром. Большим. С очень большим оркестром. Там будут прекрасные вокалисты, будут танцовщицы, там будут танцы, музыка и очень-очень много красоты. Исполнение артистов в вашей режиссуре. Ничек меня бірге режиссер был Булаул? Он отказал. Кстати. Это у вас все спрашивают, наверное. И вам, может, и удобен этот вопрос, или вы пока не привыкли к нему. Как можно быть вдвоем режиссером? Как нам удобно, комфортно уживаться. Как-то делается. Ну, то есть, Кто все равно пошло. доминирует. А как в жизни? В разной степени. Ну, то есть такой процесс очень живой.
в разных процессах может там, брать на себя София какое-то, да, введение, потом беру я на себя введение. И пока на данный момент нет какого-то понимания точного, да, что вот это делает София, это делаю я, такого нет. Ну, То есть- татар кызы башны барадыр инде барыбер үз ягына. Юк, бу менә булай була. Нет, Вячеслав, бу менә булай хәйләли. Не, без нее, да, Нет. нет вообще. Ну, больше, наверное, я как женская природа, да, за чувственную, а Слава, как и мужская, наверное, за структуру. Иногда присобирает меня, если что. Ну, больше, может быть, там, в каком-то смысле моего рацио логики и больше чувственности Софии, наверное, вот какой-то такой баланс. Ну, это также, наверное, это в чем-то схоже выстраивание взаимоотношений внутри семьи. Есть там очень много. И спектакль, каждый спектакль, он как новый ребенок. Ну, самый театральный главный вопрос. О чем ваш спектакль? Вообще музыка сама по себе, она всегда минует мозг и сразу попадает прямо в сердце. Она с собой несет намного больше информации, чем слово, потому что внутри самого слова музыка, и артисты, они создают эту музыку, расслышав ее, транслируют, да, если драматический спектакль. А если опера, то там музыка уже написана, Фархат это услышал, он это провел, и музыка, она дает возможность, особенно если мы касаемся мифа, вытащить вот эту тему вертикальную, метафизику, вытащить наружу. Сейчас так вышло, и, в общем, это вышло осознанно, что, повторюсь, очень много красоты в спектакле, а поскольку речь идет в самом тексте о встрече с чем-то потусторонним и темным, так или иначе. А я вот, когда читал разные легенды про это, одна из вариаций про Шурале — это когда дровосек зашел в лес, встретил Шурале и выбрался только потому, что мула в деревне начал молиться про него. И он поэтому вышел. Встреча с темным, и дальше момент того, что человек остается собой. Но темное тоже остается, ну, в сущности остается, да, то есть это не тот вариант, когда там отрубаются 3 головы и там все такое. И вот в этом смысле есть наблюдение за тем, как это все прекрасно и красиво устроено. Әйдәгез алайса катнашучыларның, артистларын санап үтик. Без инде менә куелыш ягыннан җаваплы кешеләрне әйттек. О композиторын, дирижерын, оркестрын, хореографын, режиссерлары кунакта безнең. Хәзер артистларга күчик. Татарстанның атказанган артистлары Ирек Кашапов, Раил Шамсуаров, Ришат Ахмадуллин, шулай ук без Гадел Равилов, Райхан Габдуллина, Айгөл Гардисламова да бар. Тулысынча бөтен партиялар димәк безнең театр артистлары гына башкара. Әйе, һәм әле безнең биюче кызларыбыз, алар беренче курста Казан мәдәният һәм сәнгать училищесында, Аларга практика кебек инде бу. институтында укыйлар, әйе. Һәм саубуллашыр алдыннан безнең әле тагы бер кунагыбыз бар. Залга күчик. Речь идет о восточном нашем зале, который напоминает юрту, да, тоже отсылка к нашим предкам. Как вам работать вот с этим залом? Потому что там нет классической 4-й стены, да, если мы берем так классический вариант зритель и сцена, артисты. Что скажете именно про этот зал? Он помогает вашему произведению? Мы изначально на него были нацелены. То есть мы изначально, когда думали, то есть на какое пространство нацелиться в этом театре с этим предложением этого проекта, мы остановились на Восточном зале, потому что вот нам было важно вот это пространство. И вообще мы, как-то так получается, что во многом работаем сайт-специфик, то, что называется, когда само место является декорацией к произведению. И здесь эти чешуйки сами создают уже такую некоторую инфернальную обстановку. Да? То есть уже ты заходишь туда, и это уже что-то иное. Это уже не встретишь в жизни. Уже в пользу играет, да? В пользу произведения. Да, конечно. Ну и потом у нас медиа-опера, то есть 5 художников были выбраны через Open Call, с которыми на протяжении полугода проводилась такая длительная работа. Они рисовали, искали формы. И вот это полное погружение, 360, здесь тоже очень уместно к этому материалу. Вячеслав, хәзер сиңа булачак. Син бит артист кеше, уйный белергә тиеш, әйме? Уйный беләсең, режиссер булгачка. Безнең Тукайның гимны бар, и туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Шуны татарча әйтеп кара әле. Татарча өйрәтеп җибәрик инде син. Научим вас говорить по-татарски. Попробуйте за ним повторить Я сейчас на повторю татарском. просто. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Рәхмәт. Еще шер сүз әйттең. И туган тел. Туган тел.
И матур тел. И матур тіл. Әткәм әнкәмнең теле. А здесь посложнее. Эткем. Эткем. Энкем, Энкем. Нең. нeng, Ный. Теле. Теле. Тілі. Браво, менә бит. Ә сез булмый дисез. Камал. FM, Фикер мәйданы. Жүрек. Матур. Камал FM. Ниһаять безнең көтеп алган кунагыбыз да килеп җитте. Инде без аны менә кулларыбызны йөрәккә куеп рәхәтләнеп сәламләп каршы алабыз. Үзебезнең өлкән әйдәп баручы артистыбыз Илдус Әхмәтҗанов, Россиянең ат казанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты һәм иң мөһиме бүген без аны әйтергә тиеш, басым ясап әйтергә тиеш, нәфис сүз өлкәсендә бердән-бер ике кеше арасында булган премия алучыларның берсе ул безнең Илдус абыйбыз, Тукай премиясе лауреаты Илдус Әхмәтҗан. Мен де қолымды үйрек көрішім әлейсәмі сөз. Илдус абый бәйрәм белән ихластан. Бу бәйрәм инде сезгә турыдан туры кагыла, ләкин без бәйрәм темасына күчкәнче әлбәттә сүз башына ук әйләнеп кайтасы килә. Шүрәлегә. Әйе, сүз туктале, сүз башым иде бит шүрәле. Шүрәлегә дә кагылырбыз әлбәттә. Тик менә шул телгә булган мәхәббәт менә сездә ул каян ничек барлыкка килде икән? Чөнки баулы ягы җегете сөйләм ягыннан нидер акцент бар дип әйттеләр. Шипшимишәр. Шипшимишәр дип әйе. Тел өстендә эшләү бит ул очракта тагы да катлаулырак. Менә шуны бәян итсәгез иде. Тил мәсьәләсендә менә Ленинградка инде укырга киттек без, татар студиясе булып. Бу 68-нчы, 69-нчы елмы? 68-нчы ел. Тил анда безнең татар тел укытучыбыз бар иде. Мин инде үземне беркем дә бит үзем мишәр дип санамый. Барыбыз да татар дип саныйбыз. Менә шуннан шул укытучы бәйләнә башлады бит миңа мишәр, ни дитә шигырьләр сөйлим, төзәтә, нитә. Ике битем кып-кызыл яна ут булып йөрәк урында куйды дип тибә. Шул кадәр мишәр буласым килми. Аңладым инде аннарсын. Аңладым һәм тел өстендә бик Ныклап эшли башладым. 5 ел дәврендә, димәк, уку дәврендә төзәтеп бетердең телне булып чыга инде. Хәзер төзәтеп бетерә яздым. Каникулга кайтып киттем җәй көне. Җәй буе авылда. Үзебезчә сөйләшергә кирәк. Каникул бетте, кире Ленинградка. Кайттым инде. Кайтсам өр-яңадан укытучыбыз Роза Ризаевна өр-яңадан мине мишәр дип сүгә башлады. Менә баулы ягында. Шуннан соң каникулларга кайтмадым. Эшкә кердем, җәй көне шул эшлидем, кайтмыйдым, тел бозылмасын дип. Туган якны, туганнарым сагынсам да. Андый бүленеш ул дөрес булмаса да мишәр дип әйтүчеләр бар инде. Ә менә сезнең якта баулы ягында ничек сөйләшәләр? Анда цикылдапмы, чылапмы, катып, Чылап. чылап. Баулы ягында инде анда татар күпчелек ниләр. Безнең авыллар читтән Пенза ягына килеп утырганнар Әби патша заманында. Шуннан безнең ике авыл Кандыз, безнең була мишәр авылы Сөләйман. Тора баралар кушылып китә дә хәзер. Сөләйман урамы гына дип, Сөләйман шул алып килгән, шул халыкны алып килгән җитәкчеләре булган инде ул. Хәзер Кандыз дип кенә атала инде. Мишәр дигән, мишәр дип кимсетәләр. Шул уку дәврендә, димәк, шул укытучы ярдәмендә, Роза ханым ярдәмендә шулай бит. Аның белән ул инде сәхнә теле укытучысы үз эшен җиренә җиткереп башкарырга тиеш. Менә Илдус абыйыбыз 73-нче елда театрга эшкә кайтып Ленинград шәһәреннән, шуннан бирле инде мишәрчә түгел, саф татарча сөйләшә. Илдус абый инде ул безнең бөтенебезгә дә үрнәк, күбесенчә яшь артистларыбызга. Менә сез безнең яшь артистларга нинди киңәш бирер идегез? Менә белүебезчә, Казанга Тукай кайткан спектакльдә сез яшьләр белән бергә уйныйсыз. Менә алар шигырь сөйләгәндә, бәлки сезнең ниндидер менә төзәтү яки киңәшләрегез бардыр алар укыганда шигырьләр. Мин ул спектакльне чыгарганда шунда эшләдем. Алар белән киңәшләштем. Булдыр алган хәтле ярдәм иттем. Менә аларның миңа калса ул спектакльдә шигырь сөйләүләре бик камил, әйбәт. Мин горурланам алар белән. Үземне күпмедер дәрәҗәдә укытучылар итеп тә
Хиситәм. рәхмәт. Рәхмәт. Менә нәфис сүз өлкәсе, нәфис сүз, ул һәр вакыт бар иде. Нәфис сүз жанры дигән хәзер инде сәхнәдә, олы сәхнәләрдә, шараларда алай дип әйтеп тормыйлар, я алып баручы, я нәрсә генә дип кенә китәләр. Менә бу мәсәл дигән жанр безнең бердә кулланылмый дияргә була бит индеме? Күпме безнең зур гына саллы гына әсәрләребез булуына карамастан да. Менә нәфис сүз жанры, менә ничек менә шуның тәмен тойырга, аңларга. Чөнки сез Арслан Айрат Арсланов белән бердән-бер икәү генә нәфис сүз жанрында Тукай премиясын алучылар. Ничек аны шул югары дәрәҗәгә күтәрү өстендә эшләргә икән? Сәнгать дәрәҗәсендә. Сәнгать. Моның өчен әлбәттә әдәбият белән, шигърият белән бик яхшы таныш булу кирәк, ярату кирәк. Менә шигырьне шагыйрь, язган шагыйрь ничек, ни дәрәҗәдә тоя, хис итә, аны укучы да шул ук дәрәҗәдә үзе язган шигырь сыман иттереп, шагыйрь дәрәҗәсендә үзен тоеп сөйләргә тиеш. Миңа калса, менә шул вакытта гына чын нәфис сүз жанр барлыкка килә. Аңладыңмы, Адел? Аңладым. Бу киңәш безгә бик кирәк булачак, чөнки бездә бит Хади Такташ турында спектакль чыгарабыз. Менә шундагы шигырьләрне ничек сөйләргә кирәк икән, алайса без Илдус абый сездән сорарбыз. Әле ни Хади Такташ дигәннән, менә бер елны без яшь вакытта әле Мостай Кәрим килгән Казанга. Шул шигырь бәйрәменә килгән иде инде ул. Шул вакытта мин аның бер чыгышын тыңладым. Ул әйтә иде, татар шигъриятен тройка ат диләр. Җигүле ат тартып бара. Шуның берсе уртадагысы татар Тукай, татар Такташ һәм татар Туфан. Хәсән Туфан. Менә шундый сүз әле дә минем хәтеремдә, әле дә колагымда. Шуны бер кайчан да онытмыйм. Менә Тукай бит инде шигъриятыбызның иң бик кешесе. Менә Тукай кем дигәндә минем әйтәсем килә, аз гына яшәп, гаҗәеп зур халкына хезмәт күрсәтеп, бакыйлыкка күчкән шагыйрьләр арасында иң биеге, иң зурысы Тукай минемчә. Менә дөньяга сибелгән татарлар арасында бик күп зур кешеләр, галимнәр, дөнья күләм танылган галимнәр бар. Ләкин бүгенгесе көнгә кадәр Тукайдан биегрәк татарны минем әле күргәнем дә, ишеткәнем дә юк, чөнки халкыбыз бары тик иң биек баласы итеп Тукайны гына таныган һәм әлегә шулай дәвам итә. Менә Тукай кебек кеше 100 елларга бер генә туа диләр бит инде. Менә инде 140 ел итеп киткән, әле Тукай күренми, 60 елда туармы, юкмы? Көтәбез әлбәттә. Тукай кебек халыкны уйкудан, гафләт йокысыннан уятырлык шәхес, шагыйрьләр тусын иде тиз арада. Амин. Менә бу фикер, менә бу теләк ишмаса. Илдус абый, менә Тукай турында сөйләшеп киттек. Соравым бар. Менә башка аның башка бер шагыйрьләрдә булмаган аның шигъриятендә менә үзенчәлеге нинди, менә Тукайны Тукай иткән. Тукайны Тукай иткән үзенчәлек, әлбәттә аның бик зур таланты инде. Hiç тиңе булмаган талант. Икенчедән, тугрылыгы, туры теллелеге, халык язмышы өчен борчылуы, халык өчен яшәве, тагын Һәр вакыт тәмле теле, актуаль булуы да. Тукай шигырьләре бит ул, менә Тукайның шигыренә түгел, прозасын укы, исемдә калганнарлар. Шигырь бит ул. Тукай теленнән татар теле нинди прозада әйтеләме, нәрсә шигъри формада әйтеләме, бөтенесендә дә зур шигърият ята миңа калса. Менә Тукайның биеклегенең бер күренеше менә шушы дип уйлыйм мин. Образына да кайтыйк. 86 елда без китәбез, сез каласыз спектакльдә шулай бит. Менә ул спектакльнең язмышы һәм менә бу роль ничек сезгә бирелү турында да сөйләп үтсәгез иде. Чөнки без аның язмада гына беләбез. Чөнки һәр спектакльнең куелыш тарихы бар, ничек эшләнгәнен әле дә хәтерлисездер. Бу Тукайның 100 еллыгы иде. 1986 ел. Ул елда мин 2 тапкыр миңа Тукай ролен уйнарга туры килде. Беренчесе телевидениедә. Әхтәм Зарипов
эшләгән Яз сулышы дигән сценарий ул язган иде һәм режиссер да ул булды. Иң беренче тапкыр мин шунда Тукай ролендә төштем. Һәм җаваплылыкның ни кадәр дәрәҗәдә булуын менә аңлатып бетерә торган түгел иде. Тукай ролен Тукай шул яздык, телевидениедә яздырдык. Шуннан соң кайтам, мен әйтәм, яздырып бетердек инде. Бөтенесе дә котлыйлар инде. Мин бер нәрсә колакка бер әйбер керми, бер сүз керми, беркемгә карый да алмыйм. Мен әйтәм, яңадан менә тагы бер тапкыр язсак, менә әйбәт трек язган булыр идем. Юк, нишлисә кабат язу юк бит инде. Кайтып киттем дә хәзер көтәм 26 апрель көне җиткән Тукай шигърият бәйрәме көнне күрсәтәләр. Шуннан бер кем ялгызым гына телевизор каршына утырып, Ничә көн шулай борчылып үтте? менә бер атна гына да түгелдер. Йокы юк, ни юк. Шуннан телевизор каршына бер кемне нитмичен үзем генә утырып карадым. Ничего булган. Шуннан күз белән генә карарып түгел икән. Киттем хәзер шигырь бәйрәменә барам. Шигырь бәйрәменә барам. Әйтәм, халык нәрсә әйтер икән андагы җыелган халык, шигырь сөючеләр, шигырь яратучылар, шагыйрьләр. Шуннан нигенә кыюсыз гына шыпырт кына килеп барам. Монда басып торалар. Мөхәммәд Агай Мәхдиевләр, берничә язучы белән басып торалар. Мине күрүгә Мөхәммәд Агай, җегетләр, менә карагыз. Аллаһ Тәгалә тарафыннан Тукайны уйнарга җибәрелгән җегет менә шушы булыр ул дип. Кемнән Мөхәммәд Мәхдиевтән шундый сүз минем турыда ишетү бөтенләй өстемнән тау төште дә җиңеләеп калдым. Үземне кеше итеп хис итә башладым. Менә шулай Тукай икенче тапкыр инде иде. Театрда, шул Тукайның 100 еллыгында. Димәк, шул 86 елның 26 апрельдә уйналгандыр ул спектакльдә. Көндез шигърият бәйрәме, шундый Бөтенсендә булган ахырсы. Инде чөнки көнендә бит күрсәтәләр гадәттә. Бездә дә бит менә бүген күп мишара дип санап үттек. Борчылу төшкән, Мөхәммәд Агай Мәхдиев урыныш мактап булсын. Үз хәйр фатихасын биргән мактау сүзе белән һәм спектакльгә күчик. Ул спектакль бит инде роль бирелде. Рамил Тухфатуллин белән икәү уйнадык без аны. Ике составта. Роль бирелде. Театр бит инде. Анда рольне иркенләп эшлисең. Айлар буе телевидениедә бит сүзеңне өйрәнеп барасың да. Бер шалт репетицияләрдә куялар. Шуңа күрә аның нидә куркуы да зур. Театрда бит инде 2 айлап эшлисең нине рольне. Шактый эшләдем. Шактый үземә ышанычым бар иде. Әйбәт, уңышлы гына чыкты. Тукай менә шулай шул спектакльдән соң инде урамда халык Тукай дип дәшә башлады миңа хәтта. Тукайны уйнаучы дип. Тукай ролендә уйнамасам да, Тукай килә. Шигырь сөйләргә чыксам да Тукай диләр. Тукай әмни. Тукай шигырьләрен сөйләргә чыгам, Тукай дип кабул итәләр. Монологы искә төшерми икән. Монолог искә төшә бүген дә исемдә. Мөмкинме? Узын иш ул. Мин шок каткан идем ишетеп. Эй, татар баласы. Син һаман көләсең. Нигә көлгәнеңне беләсеңме ичмасам, һә? Белмисең. Белмисең, көләсең. Көләйдә, татар баласы. Көлеп кал. Мин дә бу җиһанга көлеп яшәргә дип яратылган идем. Көлмәкче булам. Әдәм балаларының сыкранып җылаганнарын ишетәм дә туктап калам. Дөньяны акларга дип, пакларга дип килгән идем. Кирләнеп биттем үзем. Дөньяны паклый алмадым. Хыялларым олы иде. Теләкләрем изге иде инде хәзер. Теләү бетте хәзер миндә теләк соңра теләкләрне. Кире сүттем хәзер күп эшкә сызганган беләкләрне. Күрәлмим мин азатлык бер дә шиксез ихтыярымнан гаҗәп ләззәтле, тәмле булса да туйдым хыялымнан. Фәкыйрь калдым хәзер тормыш үзенең биргәнен алды. Күңел буш, анда калды тик авыр хәсрәт, ачы кайгы. Кай тарафка карасам да үмитсезлек. Җанымның әрнүенә түзә алмый ачынып кычкырам, тавышымны ишетүче юк. Күкрәгемне ачып, әрнегән, кан саркып торган җанымны күрсәтмәкче булам. Күрергә теләүче юк.
халқым, милләтім деп, көңілім сандуғашын сайратам, күй күйлейм, жыр шығарам. Қошылып жырлаушылар, киімді көтеріп алушылар жоқ. Зур үмітлер бағылаған милләтім, түрткілеп тоят алмаслық ауыр йоқыға талған. Аши-аши биренге сабышқан қапқырсақлары түшлерінде қалжа білән маржа көріп кикіре-кикіре йоқлайлар. Олардың жүрегін, жанын, выждан, намусларын май басқан. Йоқ, олар уянмайша, олар уянырға тіләмейлер. Ашлықта, міскінлікте, фәқирлікте езілгенлер өз язмышларына, өзлері разы болып хәлсіздер, бұл ғафләт йоқысы білән йоқлайлар. Бәлки олар йоқламайлардыр. Бәлки олар өлгенлердір инде. Йоқламаған әрсіздер, құштанлар, ятсызлар, салам тұрғанлар, милләт сатып кін көре кәсіп ете. Олар үшін тілді, мұңда, иманда жоқ. Аталарының тілін ұллары, аналарының тілін қызлары аңламай. Рух фәхишлігі, жан фәхишлігі. Балаларыбыз харифтанырға үйренгенше сүгінірге үйренелер. Мұңлы жырларыбыз орнына милли хиссиятыбызны ренжіте тұрған шалтырауқлар түрлерімізге мініп отырды. Тауышсыз милли саңғыраулар граммофоннардан ақырып жанны қиыны. Фәхишки, фәхиш мәғіне. Хақлық, хақиқат даулап изге yolға шыққан фидай затлар шеге қарырманда дашқан мұсафирде андамында суғылаларда яңадан қараңғылыққа, тыманалыққа, ғамсіздікке барып бәріліп йығылалар. Нешлейм? Рухымның қибыласын жоғалтмасы үшін нендей дұғалар оқим? Көкірегім толы мұң, кімнерге ілішим? Уянығыз, әдем балалар, уянығыз, алығыз, ал, сат мен бұшқа берем. Жырларым шамаса yüzüme бәріп тұрысын айтығыз, мен яңаларын язармын, тек йоқламағыз. Ашығыз көзіңіздің әмізданда көрірсіз, сізіні бит талайлар. Астанда, үстәнді, оңнанда, солданда талайлар. Сіздің тарихығызны елқилар. Сіздің тарихығызны сіздің үшін бүтәнлер яза. Сізге ол тарихта уақши деп аталған мөрсі олған. Ата-бабаларыңыздың туған жеріне сіз бар тек келміш әккен ашығыз көзіңізді, даулағыз, үз хақығыз, ізләгіз, хақиқатке екен хақ жолыны. Сен күл, татар баласы, күліп қал. Сенің бабаларың өкіріп жыларға керек болғанда да қышқырып келгендер. Мен де күлем, қаққа білен күлем. Менің тәхітіме хашаратлар өрмәлі, мираларыны сапырып түшіремді күлем. Ишітмесіндер жырымды, мен барып жырлайым. Жырлап тұрам, тұрған жерім тар болса да. Құрықмайым, бұл сүйген халқым татар болса да. Көкірек беріп қаршы тұрам меңа милләт, бүгінгі күн мылтық, уғатар болса да. Оңға солға аумайым, әнүз алға барам. Юлда мәнек көрсем тибемді аударам. Қалам қолда бұлатырып яш шағирге, мәғлүмдір ки, қорқу бірлән үрку харам. Браво. Bu энергия bu. Жылыйсың деп ойладым, мен өзімде кішке отырып жыламша. Сабай мен сіздің фанат. Бұнда сөзлер артық, менімше бұндай монологтан соң. Тоқайға тағын әйленіп қайтасыз, мұнысы енді ғасыр ақыры деп бұлай ма? 2000 жылда Тоқай премиясы иесі болғаш, дәулет бүләгіне ие болғаш, демеген 99 жылларда, енді ол жылдағына түгіл, ғұмыр бойы жиып келгенсіздер, демек Тоқайның шиғриятына мәхаббат болғаш, ол программаны. Мына сол программаға да иленіп қайтыға, ол шиғри кешегіне әмі, яки ол шиғрлерден тұрған спектакль еді ме? Ол шиғырлерден тұрған спектакль дейерге болайын. Оның бірінші бөлігінде Тоқай шиғырлары һәм шул фикірлерге ауаздаш театраль сәхнелер де бар ие. Театрда барған спектакльлерден, шул заман шырына қараған спектакльлерден, Тоқай рухына яқын болған спектакльлерден үзіклер де ойналды. Бірінші бөлігі шулай тамамланды, екінші бөлігінде мен кесік башын оқыдым. Өзіңіз толығынша өзім генә. Мафарин. Ол ұзақ барды ма? Біз бітейін репертуарлы спектакль. Һәм бірінші спектакль, 100 жылдыққа барған спектакль ол махсус шығарылса да, репертуарда ойналды ма? Міне шушы спектакльлердің язмышлары нешік болды анасың? Репертуарда ойналды. Спектакль бик әйбәт артистлар, Иданда Шәүкәт Биктимировлар, Әзгәр Шакировлар, Ринат Абый Тажетдиновлар, Рәсим Сәләховлар, Наил Әюповлар, Көбісі мәрхум, искә төшерүбез дұға болып берсін. Бик көчле артистлар, пьеса әйбәт, Туфан абыйның пьесасы. Спектакль халық бик әйбәт кабул итте, әйбәт барды.
Һәм ниһаять без инде шундый драматик өлештән әлбәттә инде күңел күтәрелү өлешенә дә күчик. 2000 елда бу инде шулай ук символик бер күренеш, бер гасыр тәмамланып, икенче яңа гасыр башлана торган чорда 2000 елның 26 апрелендә менә шу дулкынлану хисен хәтерлисезме? Чөнки номинатлар бит инде берсез генә булмагансыз. Ул елда да хәзер дә номинатлар төрле, без менә тиздән аларны беләбез, игълан итәчәкләр бүген. Үзебезнекеләр өчен әлбәттә борчылып, җан атып торабыз. Чөнки безнең нәкъ менә шу спектакльдә тәкъдим ителгән бит инде Тукай премиясына үч шәхсебез аркылы Резидә Зәйниева Гобаева, Айдар Жаббаров, талантлы яшь режиссерыбыз һәм үзебезнең талантлы яшь артистыбыз Эмиль Талипов. Менә шушы дулкынлану хис кичерешләрен хәтерлисезме? Хәтерләйм. Менә аларга еңелек насыйп булсын, шушы Тукайыбызның зур бүләген алырга насыйп булсын. Мин ышанмадым. Ну, ничек инде мин гап-гади артист, яшь артист Тукай премиясен алайым. Чөнки Тукай премиясен зур-зур язучыларыбыз да әле беренче куелышта ала алмыйча, икенче, өченче куелышларда гына алган очраклар да күп булды. Шуңа күрә мин бик борчылмадым да, өметләнмәдем дә. Шуңа күрә борчылу да әзрәк булды. Ләкин Юк инде булмый дип җирдәгез инде алайса. булмый дип тә түгел. Ләкин ни алырмын дип ген уй булмады. Бирерләр дигән уй булмады. Һәм менә шул көнгә әйләнеп кайтыйк. 26 апрель көндез булдым, 11дә, 12дә, 1дә булай дип гадәттә. Татарстан Республикасының беренче президенты Метим Шәймиев үзе тапшыра. Шул көнгә әйләнеп кайтыйк әле. Тапшыру ул соңрак булды 30 августта. Игълан ителде 26 нидә инде, апрельдә. Хәтта республика көнендә тапшыру булган. Соңрак тапшырыла бит ул. Ну, ничек, нәрсә дип әйтим инде. Чыгып иттеләр инде, минем исемдә игълан иттеләр, Тукай бүләк алучылар арасында минем исем дә чыкты. Чыгып рәхмәтемне әйттем. Тукай шигырен укыдым. Рәхмәтемне нигә радио, телевидение хезмәткәрләренә, матбугат ниләренә шул котлаулар кабайттым, котладылар. Әйде тапшыру. Димәк, тапшыру тантанасы тагы да дулкынландырыш булган. Тапшыру тантанасы инде театр каршында, урамда, хәтта мәйданда. Мәйданда, шулай булай 30 август. Шуннан безнең дәүләт җитәкчеләребез киләләр. Ни белән, теплоход белән Кабаннан. Менә шулай, шул нидә. Менә шунда тапшырылды инде. Метим Шәрипович әле аны каршы алганда ук Кытлый диме? Баштарыбыздан каршы алдык. Тантана хәтле. Кытлыйм диде. Шуннан мин үзем дә ни Тукай шигырьләрен яшьтән яраттым ди, сөйләйдем дип. Шулай бик нидә дустана дип әйтим мин сөйләшеп. Аннан алар уздылар, инде нигә мәйдан нәрсәгә, сәхнәгә. Шуннан менә шул тапшыру булды инде. Һәм игълан итәләрдер инде. Хәзер Тукай премиясе Татарстан Республикасының халык артисты Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Илдус Әхмәтҗановка тапшырыла дип. Бөтен мәйдан бит, мәйдан тулы халык, нинди искиткеч тарихи вакыйга. 30 август бик зурлап уздырыла бит. Гаҗәби. Менә шулай. Афәрин, искиткеч. Андый ниләрне бик артык сөйләсәң бит ул нинди мактауны сыманда тоела, шуңа күрә. Шуңа күбрәк без әйтергә тырышабыз. Сезнең тыйнаклык сөйләү ниерәк булды теге. Шуңа күрә үзебез тырышабыз. Адель, бармы теге кыска сорауларың? Кыска сораулар юк. Кыска сораулар бүген юк. Сораулар гына бар. Озын җитди сораулар гына бар. Һәм гомумән сезнең тарафтан, сезнең караштан, сезнең фикерегезчә, Тукай ачылып беткәнме, аның иҗаты тулысынча тәкъдим ителгәнме икән халыкка? Ничек уйлыйсыз? Сез бит инде спектакльләр эшләгәндә аны өйрәнгәнсез һәр вакыт, казынасыз, мәгълүмат эзлисез, табасыз. Тукай ачылып беткән, бетмәгән дип тә әйтәсе килми, беткән дип тә әйтәсе килми. Чөнки Тукайны һәр кем үзенчә ача. Берәүләр ачып бетергән булса, әле икенчеләргә ачасы бар. Миңа калса Тукай ул әле
бик озак еллар халкыбызның күңелендә беренче шагыйрь булып яшәячәк һәм ачылу дигәндә инде Тукай турында яңадан әлбәттә мәгълүматлар ачылыр, әле бит әле барлык язган әйберләр дә табылып бетмәгән дип әйтәләр. Хәтта фән дәрәҗәсендә өйрәнелә бит. Бәлки шулар табылыр. Яңа яктан ачарбыз Тукайыбызны. Илдус абый, аңлыйм инде ашыгасыз хәзер шарага безнең яңа номинатларны ишетү тантанасына, игълан итү тантанасына. Шуңа күрә бүгенгә, хәзергә саубулашыр алдыннан Тукайның тагы берәр шигырен тыңлап үтсәк, без сезгә шиксез рәхмәтле булыр идек. Һәм әлбәттә тамашачыларда. Бу чиратта миңа калса шагыйрь шигырен сөйләү Иң Кулайрак була Чөнки дигән. бүген халыкара татар теле үзебезнең шигърият бәйрәме көне тагы игълан итик. Габдулла Тукайның тууына 140 ел уңайыннан Илдус абыйыбыз Әхмәтҗановтан шагыйрь шигыре. Рәхим итегез, Илдус абый. Еллар үтеп, бара торгач картайсам да, бүкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас, җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә шигырь утым саумы, күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Булмамын юк, картайсам да чын карт кеби, утырмам тик юк бар теләк тели. Белмәмен мин Ходай кушсам ич башына, шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам, Газраилне күргәндә дә. Без китәрбез, сез каласыз дип җырлармын, җәсәдемне туфрак берлә күмгәндә дә. Гәрин, Илдус абый, рәхмәт. Без инде тулысынча булмаса да шушы кыска вакыт эчендә сезнең тормышыгызда Тукай образы, Тукайның иҗаты урын алган иң мөһим вакыйгаларга тукталып үттек, ишеттек. Ул монолог өчен, шигырь өчен рәхмәт. Бер киләсе елларда да менә шулай очрашып, һәр көнне эштә күрешеп, Ходай биргән сәламәтлекне саклап, исән-сау булып бергә эшләргә насыйп булсын сезнең белән. Амин, шулай булсын. Хөрмәтебез, сезгә карата булган мәхәббәтебез шиксез. Ай, рәхмәт. Кунакка килгәнчә рәхмәт. Күңелләремне җылыйсым килә башлый. Соңгы сүз бар бит Камал ФМне. Вот мин дә җылый миндә. Безне җылатканда җиткән монолог тәэсире белән һәм без гадәттәгечә саубуллашабыз. Камал. ФМ. Фикер мәйданы. Тукай теленнән Ходай аермасын. Амин. Камал